Әссәләмү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһы Тәгаләгә хәмед-сәна, мактауларыбыз булсын. Санаулы көннәр калды Рамазан шәриф аеның килеп җитүенә. Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләмнең хәдис шәрифләрендә Рамазан шәриф ае турында бик нык күп хәдисләр бар. Шуларның берсе Рамазан аеның бөеклеге турында күрсәтелә. Һәм адәм баласы, Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең колы, үзенә шушы Рамазан шәриф аенда нинди файда ала икәне әйтелә. Ошбу хәдис риваять ителә Бухари һәм Муслим хәдисләре җыентыгында. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтеп калдырган, Мән сама Рамадана иманан вә ихтисабан, гуфира ләһү мә тәкаддәмә мин зәнбих. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, шушы Абу Һурайрадан, Аллаһ аңардан разый булсын, риваять ителгән хәдистә, Кем дә кем Рамазан шәриф аенда ураза тотса, мөэмин-мөселман булган хәлендә, Аллаһы Тәгаләдән әҗир-савап өмет итеп, элек булган гөнаһлары, хаталары аның гафу ителер, дигән Пәйгамбәребез. Карагыз әле, адәм баласының гөнаһлары гафу ителә. Элекке кылган гөнаһларын Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә сөртеп куя. Бу түгел микән Рамазан аендагы без өметләнгән әйбер? Бит гөнаһ ул адәм баласына бик нык зур зыян, зарар китерә. Без моны беләбез Коръән аятларыннан һәм Пигамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләмнең хәдис шәрифләреннән. Шуңа күрә, иншаАллаһ, шушы айга әзерләник. Вәссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.